Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sizin sorularınızga cevap bergende 2019 жылдан бирле Ак мәчет дип аталган мәхәлләнең имамы булып тәгъин кылындык яки билгеләндек. Һәм шул вакыттан бирле нинди эшләр эшләнде дигән сорауга җавап биреп, әлбәттә, халкыбыз әйткәнчә, ашаучы белми тураучы гына белә дигәндән, тик эш эшләне. Бүгенге көндә, Аллаһка шөкер, мәчетнең реставрация һәм ремонтлау эшләре буенча тиешле эшләр шул ук бер юнәлештә баралар. Бүгенге көнгә мәчетнең эчке кыяфәте, тышкы кыяфәте буенча эскизлар эшләнде. Проект эшләре тәмамланып килә, иншаллаһ тәгалә. Шундан соң бүгенге көндә техник шартлар буенча эш алып барыла. Шулай ул бик тегенегенә җиңел эш кенә түгел, аны җиренә җиткерергә кирәк. Шундан соң бүгенге көндә техник шартларда шулай ук мәчетнең сайты тиз кенә дә эшли башлаячак. Ул ике телдә булачак, иншаллаһ. Берсе татар телендә, икенчесе рус телендә. Мәчет бүгенге көндә шушы Ак мәчет яки Яңа Бистәнең 1801 елында салынган мәчет дип исәпләнеп теркәлгән. Һәм бу чынбарлыкта Казанда иң ахыргы төзәтелмәгән, манарасы киселгәннән бирле манарасы төзәтелмәгән, күтәрелмәгән мәчет булып кала. Шуңа күрә бу мәчетне кабат торгызу, аңа тереклек биреп җибәрү, бу безнең барча Казан, Татарстан һәм барча татар мөселманнарының, гомум мөселманнарның бер изге вазифасы булып тора.